Исәнмесез, Матур ТВ телеканалын яратып караучы дусларыбыз. Эфирда инстахит тапшыру һәм аның алып баручысы мин Әдилә Гәрәева. Артистларның Instagram тормышында нинди вакыйгалар булган, соңгы яңалыклар һәм арадагы иң кызыклы фото һәм видеолар алдагы минутларда. Instagram'da күпләр интрига ярата. Серле фотолар яисә язмалар рейтингны һәр чак күбрәк җыя. Асу Әбелханова да бик матур киенеп, бизәнеп төшкән фото сосына кыска гына "Киттек" дип язып куюга әллә никадәр сораулы комментарийлар җыелды. Кичкә таба пешән тәгәрмәчләре янында төшкән фотосы бөтен серләрне ачты. Җырчы авылга пешән иешергә кайткан булган. Шунысы кызык, икенче фото лайкларны да, комментарийларны да күбрәк җыйды. Шушы көннәрдә туган көнен билгеләп үткән Мирхәт Гайсын бәйрәменә берничә көн кала шушы кызыклы фотоны элде һәм фотога исем бирүләрен сорады. Мирхәт Галкин пенсиягә соңрак чыгасыз һәм башка кызыклы комментарийлар бар арада. Безгә калса, Мирхәт балачакның кадерен белергә өнди. Ни дисәң дә иң рәхәт чак бит. Популяр җырчыларыбызның берсе Салават Миңнеханов көндә тамашачысын шаккаттырып тора. Әле генә кызыклы клип төшерә, әле кибет ача, хәзер исә актерлык карьерасына тотынган. Озакламый киң экраннарда чыгачак беренче татар тулыметражлы комедия жанрындагы нәфис фильмда төшкән. Карагыз әле бу образ ничек килешә үзенә, кем белә? Бәлки бу 3 минут зур карьераның башыдыр. Гөлназ Асаева язучыларына киңәш сорап мөрәҗәгать итә. Минем режим бигрәк сәер. Иртәнге 5-тә торып, обедка хәтле эшләрне эшлим дә, кайтып йоклыйм кичкә кадәр. Һәм төнлә тагын эшләргә тотынам. Ничек режимга керергә? Хәтта җырларны да көндез яздыра алмыйм. Төнгә таба гына тавыш ачыла. Сезнең режим белән барда яхшымы соң? Дуслар, әгәр дә режимны тәртипкә китерү ысулларын беләсез икән, Гөлназга язып җибәрә аласыз. Язылучылары бик күп һәм актив булган тагын бер аккаунт Әнвәр Нургалиевныкы. Ул анда сәхнә, концертлар белән генә шикләнми, авыл тормышын да яктыртып бара. Соңгы видеоларының берсендә мәш килеп арба тагу процессы бара. Кайберәүләр пиар өчен дип битерләсә, икенчеләр киресенчә мактаганнар. Әнвәрнең үзен исә бөтенләй икенче мәсьәлә борчый. Авылда мәктәп каникуллары вакытында тәүдә синаж силос әзерләгәндә валакуш сөйрәп хәл бетә торган иде. Шуннан комбайнда зато акча, иген бирә торганнар иде. Искә алырлык әйберләр җитәрлек. Менә безнең балалар нәрсә искә алырлар икән? Чыннан да уйланырга урын бар. Мондыйны әле күргәнегез һәм ишеткәнегез дә булмагандыр. Хәсән Усмановның концертына бер авылда гади булмаган тамашачы Кучи исемле эт килгән. Хуҗасының алдына утырып, күз дә йоммый 2 сәгать буе концерт карап, бик канәгать булып кайтып киткән. Фирдус Тямаевның аккаунтындагы әлеге видеоны карагач, менә бит ул популярлык дияргә генә кала. Үзегез карап карагыз әле. Вы что, меня не понимаете? Я ухожу. Фиг душу. Куда ты уходишь? Фиг душу. И когда ты уходишь? Фешу и душу. Нормально. Все, Казам, давай, раздевайся, пойдем с тобой поговорим. Нет. Как нет? Я ухожу. Казам, куда ты уходишь? Не скажу. Не скажешь, да? Понятно. Все, давай пакет мы с тобой разберем сейчас. Все, Да? я ухожу. Уходишь? Да ты такая у меня колушка, такая хорошая девочка. Давай с тобой поговорим просто. Давай я уйду. Хәзер кәйфегез булмаса, ни эшләргә икәнен беләсез. Киләсе видео өчен комментарийлар артык булыр. Зифа апа Нагаеваның үзен тыңлыйк.
Selam dostlar. Tetey külmeklerinizi kiyip Instagram'a tuşunu tıklatıp durunuz ezerek. Mına mınday formaga kirip, rahatlanıp, milli gezdirlep, jilek jiyip, metruşka jiyip yürü turganşa hazır ötüp gide. Ana qarağızlar benim en yaratkan, jeynin en yaratkan motorluklarının birisi milli gezdirlev. Hazır koytqaş mınşa ağabız, mınşa kireye kelgіз, yeme? Paka. Узган шығарылышта біз сізге Данир Сабировның фотосессияның ең оңашлы фотоны сойлап, исім табарға тәқдим еткен едік. Түрлі қызықлы исімнер келді, һәм ең қызықлысы деп біз Волочкова деген вариантыны сойладық. Һәм Матур ТВ телеканалынан бөлек шушы затлы бейсболканы әлігі аккаунт хужасына тапшырабыз. Бүгін ise біз сізге фото тәқдим етеміз. Бүлекні шушы фотода кімнің еш шағы екенін ең бірінші болып танушы олашақ. Жауапларны біздің Instagram аккаунтта комментарий етіп yazып қалдырғыз. Әлеге Инста Дүния яңалыклары тамам һәм мин Әдилә Гәрәева сезнең белән сау булашам. Сездән кызыклы фотолар, видеолар көтеп калабыз. Киләсе атнага кадәр сау булыгыз, дуслар!